Сәлем шаяннар. Сәлем, дуслар. Күптән түгел Мәскәүдә татар кызы 2019 бәйгесе узды һәм аның җиңүчесе бүген бездә кунакта. Айсылу апа, исәнмесез? Сәлем, кызлар. Айсылу апа, котлыйбыз сезне. Рәхмәт, кызлар. Бәйгедә ни өчен катнашырга булдыгыз? Мин инде 2нче ел Мәскәүдә укыйм, театраль институтта. Һәм Мәскәүдә ничектер татарлар белән бердә танышырга вакыт та юк иде, һәм әнием көннәрдән бер көнне килеп, кызым, син нишләпсең һаман татарлар белән бердә таныш түгел, әйдә әле без сине шушы конкурска яздырып, анда кешеләр белән танышып, яңа белемнәр алып, дуслашырсың, аралашырсың диде дәген. Мин әйтәм, әни чынлап та шулай бит дип, без шулай итеп заявканы бирдек. Һәм чынлап та татар мәдәни үзәгендә бик актив рәвештә татарлар анда яши, уеннар үткәрәләр, яшьләр белән очрашалар, укытучылар бик актив яшиләр. Шуңа күрә мин моңа бик шат, һәм шушы чара Мәскәү татар кызы конкурсы миңа зур бәйрәм булды, чөнки мин анда күп кешеләр белән таныштым. Һәм әлбәттә яңа дуслар таптым. Бәйгедә катнашучы кызлар ничек сайлана? Бу бик кызык, чөнки без кастинг үттек башта. Шушы татар үзәгендә без матур иттереп милли киемнәрдән киенеп килдек. Һәм һәрбер кыз үзе турында бер бәләкәй генә хикәя сөйли инде. Мин шуннан, минем исемем Айсылу, мин Казаннан, шуның кебек инде. Һәм үзенең ниндидер сәләтен күрсәтә. Мин биюче буларак, мин биеп алдым. Шуңа күрә анда жюри әгъзалары утыра иде, һәм алар шулай итеп кызларны сайлап алдылар. Белгәнемчә, бәйге берничә этаптан була. Сезнең өчен нинди этап иң авыры иде? Теге ул хәтле авыр этаплар булмады, чөнки чынлап та шушы чарада миңа ничектер ләззәт белән үтте бу чара, чөнки мин һәрбер дәрескә килеп яңа белемнәр белдем. Теге татар теле тарихларын тагын бер кат үземә исемә төшердем. Татар теле дәресләре булды. Аннан соң вокал, татар бию дәресләре, дефиле минем өчен бу бик кызык булды. Ораторлык осталыгы миңа барсы да бик ничектер күңелемә килде, һәм шуңа күрә гомумән шушы конкурста катнашу минем өчен ниндидер зур бәйрәм булды. Теге авыр, әллә нинди авырлыклар белән җылап, андай әйберләр булмады. Бик рәхәт, кызлар шундый шәп, барлык кызларыбыз безнең бик шәпләр, укытучыларыбыз искиткеч. Шуңа күрә безнең өчен, бөтен кешеләр өчен дә бу бик рәхәт чак булды. Бәйге ничә этаптан тора? Беренче этап булып инде менә шушы Мәскәү конкурсы. Без аңа 3 ай буена әзерләндек, дәресләргә йөрдек. Аннан соң финалы менә 23 июнь көнне үтте. Хәзер инде безне көтәчәк Казанда ярым финал һәм Алла бирсә Казаннан соң Ижау шәһәрендә халыкара финалы. Менә кызлар бәйгеләр турында алданрак белдеме, яисә кызларга белеп, үзләренә әзерләнергә кирәк булдымы? Безне ничек дип әйтим, кемдер, мәсәлән, Мәскәүдә яшәүче татар кызлары барсы да татар телен белми, кызганычка каршы. Һәм шуңа күрә кайбер кызларга чынлап та күп эшләргә туры килде. Һәм минемчә шушы бәйгенең вазифасы безнең татар телен, татар мәдәниятен тагын да татарларга исенә төшерү һәм тагын да якынайту. Һәм минем өчен шушы иң мөһим дип уйлыйм, шушы чараның мөһим вазифасы. Менә мин ул кызларны беренче көннән алып финалга хәтле күрдем, һәм аларның үсешләрен күрдем. Бу минем өчен дә бик зур бәйрәм булды инде. Шуңа күрә минемчә бу конкурсның вазифасы бик көчле. Менә конкурста катнашыр өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Ачык булырга кирәк, минемчә. Яңа белемнәрне үзеңә
туплар өчен ачык булу бик мөһим. Безнең әлбәттә беренче көннән алып соңгы көнгә кадәр берничә кызыбыз төшеп калды. Алар я үзләре киттеләр, я эш, я уку буенча туры килмәделәр, я инде аларга авыр булып тигенчектер үзләре шундый менә китү чарасын күрделәр. Әмнә инде теге яңа белемнәргә ачык булган кызлар, алар барысы да калып, шулайтыр без бергә шушы финалны җырып чыктык. Көндәшләрегез көчле идеме? Минемчә, бик әйбәт кызлар, көндәшләр дип әйтә алмыйм мин аларны, чөнки алар минем өчен инде якын дуслар булды. Һәм мин һәрбер кызның шундый гүзәл сыйфатларын күрдем, алар белән сокландым, һәм әйтәм бит, менә шушы конкурста без бер-беребезне бик каты бер-беребезгә ярдәм иттек, һәм хәтта бергә калып, теге дәресләрдән соң биюләр өйрәнеп, һаман тагын җырларны кабатлап, шигырьләрне бергә тагын да ятлап, шулай торып калдык, һәм минемчә бу бик безнең өчен дә бик яхшы булды. Бу бәйгедә катнашырга теләгән кызларга нинди киңәшләр бирә аласыз? Бер нәрсәдән дә куркмаска. Чөнки сез хәтта үзегезне бәлки мин катнаша алмасмын, я мин җиңмәсмен дигән уйлар белән үзегезне хис итсәгез дә, барыбер килергә, катнашырга, үзегезне сынарга, яңа белемнәр алырга, яңа кешеләр белән шулай ук дуслашып, алардан нәрсәдер өйрәнеп, барыбер килергә һәм менә берәр нинди шундый хыял булса, барыбер хыялыгызга омтылырга. Бер нәрсәдән дә карамастан, бу бик көчле сыйфат кеше өчен, гомумән теге конкурс өчен түгел, әмма кешенең тормышында шушы сыйфат минемчә бик мөһим. Бер нәрсәдән дә куркмаска һәм алга таба барырга. Айсылу апа, кулыгызда бик матур таш. Аны сезгә нәрсә өчен бирделәр? Бу инде шушы бәйгенең җиңүче тажы, Татар кызы 2019 Мәскәү тажы. Һәм минемчә бу аеруча гүзәл таш, чөнки бу калфак, безнең татар милли калфагыбызга ясалган таш. Һәм моны үз кулы белән безнең организаторыбызның берсе ясады. Минем өчен бу бик кадерле таш. Теге үзебезнеке татар милли калфагы булган өчен һәм үз кулы белән эшләнгән өчен. Җиңүче Ижрау шәһәрендә Татар кызы 2019 бәйгесендә Мәскәүнең данын яклаячак. Шулай бит? Шулай. Сез анарга әзерләнә башладыгызмы? Әйтәсем килә, без әле безнең Мәскәү өлкәсе дә бар. Мәскәү өлкәсеннән безнең Рүзилә Бикова дигән шибәр гүзәл кызыбыз. Без бергә аның белән Казанга һәм Алла бирсә бергә аның белән Ижауга килербез дип ышанабыз. Инде ярым финал һәм финал ул сентябрьдә үтәчәк. Айсылу апа, сезгә килгәнегез өчен зур рәхмәт һәм уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Шаян ТВ үз эшен дәвам итә, дуслар. Безнең белән калыгыз.